Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Кым сәгате ташуының чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы танылган композитор, музыкант, аккомпаниатор, бик күп популяр җырлар авторы, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Илгиз Закиров. Илгиз абый, исәнмесез? Исәнмез, Данил, исәнмез. Илгиз абый, белүебезчә, сез инде тумышыгыз белән Актаныш районыннан авыл егете. Менә безнең әдәбият, сәнгать дөньясындагы шәхесләребезнең күпчелеге авыл район җирлекләреннән чыкканнар, авыл район җирлекләрендә укыганнар, белем алганнар. Сезнең үзегезгә менә шундый сорау биреп караганыгыз юк микән? Ни өчен шулай микән? Ни өчен аларның күпчелеге авыллардан чыккан? Мин аны уйлаштырып биргән бар инде. Мин менә үзенчә фикер йөртәм, ничек? Без инде авылда туып үстек. Авыл җире битендә ул елга, күлләр, болыннар, һава, чиста һава. Анда бөтен нәрсә шагыйрьчә әйткәндә сайрап, матур яңгырап тора инде. Авыл баласына может шул да тәэсир иткәндер. Табигать. Табигать тәэсир иткәндер. Инде менә шәһәрдән дә бар язучылар, җырчылар, күп инде алар. Но аларның мин күз алдына китерәм, алар битендә шул 3 бүлмәле, 2 бүлмәле квартирада үскәндер. Квартира кысасында инде. Аннан соң безнең авылда бары радио, колхоз радиосы диләнде. Бәлки генә шундый. Тәринкә. Анда көн сайын безнең Актаныш граница булгачтан Башкортстан белән сәгать безнеңчә 5тә колхоз радиосы сөйли башлады Башкортстан радиосы инде. Алар 7 була. Ул биткәчтән безнең Татарстан башлый. Ул инде бөтен авылга яңгырап торады. Без башта шуннан тыңладык, аннан соң инде тора-тора өйләргә керттеләр радио. Шулда тәэсир иткән дип уйлыйм инде. Сезнең биографияга күз салсак, сез 1980 елдан башлап, бары тик рәсми рәвештә бер генә урында теркәлеп эшлисез булып чыга. Ул да булса Чаллы шәһәренең энергетик мәдәният сарае, шулай бит? Дөрес. Менә ничектер менә шушы 40 елдан артык бер урында эшләү, әйеме? Ул бит инде ничектер менә кешенең характерында да чагыла торгандыр. Димәк, сез тотыроклылык яратасыз. Сезгә менә ничектер менә бер урында эшләү сезне ялыктырмый. Менә ничек килеп чыкты шулай? Мин Әлмәт музыка училищесын тәмамлаштан 78 елны килдем Чаллыга. Ул вакытта инде направление бар иде, направление буенча. Башта урнаштым бер заводка, баянист булып инде. Мин анда оештырдым кызлар ансамбле, татар ансамбле кызлар инде. Бик матур ансамбль булды, төрле чыгышлар ясадык. Аннан соң инде мин күчтем энергетик культура сарайына. Ул вакытта культураның гөрләгән вакыты, татар хары бары Әнәс Фәйрушин җитәклитер инде кичә, аңа 80 яшь тулды, әле егетләр сымак сәламәт булсын, йөгереп йөри. Аннан соң мин үзем оештырдым Шулпан дигән ансамбль. Ул инде кызлар, егетләр ансамбле. Ул вакытларда без менә шу студияда килеп күп запистарга төшәдек. Күп ниләр, концертлар буладыр. Бер урында эшләүнең сәбәбе, ул инде эшеңне яратып башкаргачтан мин бүтән урында эшләмәс сымак үземне тоядырым. Ягъни ул сезне ялыктырмады. Ялыктырмады. Чөнки ул тик Худайдан биргән әйбер инде баянда уйнау, теге кешеләр белән эшләү, җырчылар белән эшләү. Аннан бит мин күп кенә җырчыларга да аккомпаниер иттем бит. Менә шул миңа бирелгән шул шөгыль, миңа шул шөгыль Худай биргәндер дип уйлыйм инде мин. Менә сез әйтеп киттегез, Әлмәт музыка училищесы дип, әйме. Соңрак инде сез ялышмасам, читтән торып Казан дәүләт педагогия институтының музыка факультетын тәмамлагансыз. Ягъни музыкаль белемне инде сез киңәйтеп, үзегезнең музыка юнәлешендәге эшчәнлегегезне алып барасыз. Менә сез үзегезне профессионал композитор дип бәялисезме? Мин юридик яктан караганда дип әйтәләр, сез профессионал композитормы? Мин үземдәге профессионал дип әйтмәсәм. Чөнки профессионал булырга бит консерваториядә белем ала кирәк. Анда ул сез бит үзегез музыкант, беләсез нәрсәләрендә, ничек укырга икән, ничек композиция буенча укырга. Мин музыкаль факультетта укганда Казанда баян буенча Рагда Халитов классына эләктем. Рагда абый инде ул талантлы музыкант, әйбәт оештыручы, бик музыкаль кеше. Аның менә миңа белем бирү баян буенча шушы этәргеч ясаган дип әйтәм инде. Ягъни сез мәсәлән үзешчән композитор һәм профессионал композитор.
Нинди дә булса, мәсәлән, үзегездә аерма сизәсезме, юкмы? Ну, менә Менә шушы җырлар язу. композитор бит зур әсәрләр яза. Аңлашылганса, Әйе. Мин инде җырчы композитор, җырлар күбрәк җайттым. Әмма ләкин профессионал композитор ул диплом алып, бер җыр язмаска может. Менә шуны әйтәм шулай. Шутларга может ул профессионал композитор инде. Ә минем булар җырлар минем бинихая күп кенә җырлар инде. Шулай. Әле без җырларга тукталырбыз. Әйе. Менә сезнең кызыгыз Гөлназ Закирова, ул инде чын мәгънәсендә профессионал композитор булды. Шулай бит консерваторияны бетергән һәм югары сәнгать әсәрләре, теге зур сәнгать әсәрләре иҗат итә. Бүгенге көндә ул сезнең мәсәлән язган җырларыгызны профессионал күзлектән карыймы, тыңлыймы, ничектә булса киңәшләрен бирәме һәм сез аның киңәшләренә колак саласызмы? Ну, мин инде Гөлназ ул башта музыка мәктәбен, аннан соң инде музыка училищесын композиция буенча теория музыкада инде. Аннан кирде консерваторияга. Ул бер үзе укыды, бер группада, бер анда бит инде күп алмыйлар. Әйе. Класс композиция, теория музыка дип атала инде. Бер укучы, бер студент. Бик матур әйбәт тәмамладылар аны бишлегә. Гөлназның язган әйберләре бик күп, аның җырчылар да, аның инде катлаулы әсәрләре дә бар. Аны просто хәзер чыгаруына кыйнрак аларны. Үзегез аңлайсыз инде икән. Оркестр кирәк. Сезнең иҗатка аның бәясе. Гөлназныңмы? Ул инде мин әтине тыңлыйм дип, мин Гөлназның иҗатына сокланып, аның кулы икенчерәк, минем теге икенчерәк кул инде язу буенча. Ну бары Гөлназның язуы, җырлары аның халыкка тартым, ну. Халыкчан яза. Халыкчан. Менә сез бит инде баянчы, бер вакытта җырчыларга аккомпаниаторда әйеме. Безнең татар эстрадасында әйтергә кирәк, менә шушы музыка уен коралларыннан баян чыры. Менә баян шактый еллар дәвамында инде ул безнең төп уен коралларының берсе булды эстрадада. Менә ул шушы рольне әле югалтмадымы сәхнәдә баян? Әллә инде килеп барамы? Ну, баянга җырлаучылар инде әзәйеп бара. Хәзер бит чиста баянга гына. Чиста баянга инде. Ул бит анда тере тавыш белән җырларга кирәк. Менә Газинур Фарукшин ул гомергә фонограммага җырламады. Ул минем күп җырларны башкарды бит инде. Гөлназ минем кызым бит әле җырчы да. Ул инде баянга концертларда җырлый, бик матур кабул итәләр. Әле кеше теге баянны онытып бетергә дигән сүз түгел. Инде ул баянсыз җырлау, ул теге чыгып плюска җырлау, ансыз җиңелрәктер инде. Җырчылар шуңа күчеп бара бит хәзер. Ягъни баянның роле икенче планга күчте. Икенче планга күчте дип. Күчмәде инде. Бары халык баштарак ул атка иткәри, булай бердән. Хәзер наоборот тартыла башлады. Кире кайту процессы бар. Менә әгәр дә без ничектер җыр сәнгатенең елларын, тарихына күз салсак, безнең бит инде халык элегрәк шул гөсле мандолиналарга кушылып җырлаган шулай бит инде. Тальян гармон килеп кергән, аннан соң хромка дип әйтәбез инде, икерәтле гармон, аннан соң баян, аккордеон кирип алды, соңрак гитарага җырлый башладылар, фортепиано, синтезатор. Менә бу уен кораллары арасында барбер кайсы безнең татар җырына якынрак дип әйтәсез? Менә әйтик битәм инде гармонда уйнап була. Әмма ләкин анда бит пентатоника юк инде, гармонда бит. Ул русский строй. Русча строй бит. Аңа бит бөтен җырын җырлап булмый, анда тональ сердәс. Иң беренче мин шул куярым баянны инде. Баян, аккордеон. Аккордеонда уйнаучылар сирәгрәк. Баянда бит любой тональстан уйнап була җырлап. Ягъни беренче урында баян тора. Баян. Сез композитор буларак игътибар итәсезме икән? Музыка ул бит төрле уен коралларында да язылырга мөмкин. Шулай бит. Мәсәлән, композитор үзе, мәсәлән, әгәр дә ул музыкант та икән, ул шул үзенең уйнаган музыка коралында күбрәк аңа игътибар итә. Мәсәлән, кемдер гитарда җырларны тудыра, шулай бит инде. Кемдер баянда тудыра, кемдер синтезатор, фортепианога мөрәҗәгать итә. Менә уен коралы ни дәрәҗәдә менә бу туа торган көйгә тәэсир итә? Айыры буламы, мәсәлән, көй яңгырый, бу көйне бу гитарада язган. Бу көйне бу фортепианода иҗат иткән. Айырыламы ул? Профессионал композиторлар алар инде фортепианода иҗат итәләр. Мин шулай уйлыйм. Менә теге җыр язам дип йөрүчеләр бар бит инде. Күп җыр яздым, теге 5 җыр яздым дип. Ул инде куя синтезатор япон тактасына тегенде. Анда стильләрен беләсез инде, күп бит инде стильләр. Шул стильләрне яраштырып, аларга наверное көч бирә торгандыр.
шушы язырга кейне. Ул стиль башлагачтан. Ниндидер бер экстазга, азартка кертәтекләр, әйеме? Шул яңгыраган. Мин күбрәк менә язганда баян белән язам. Чөнки баянда бит инде мин җиренә китереп уйныйм. Мин фортепианда бит инде аны аккорд тотып уйный алам, нитәйде. Но мин аны җырның стилен уже күреп торам. Язганчы шигырьгә карап. Нинди темпта бу, лирика монда, эстрадный җырмы, аны бит миңа баянда уйнау кыен түгел. Менә сез аңлавымча көйне иҗат итәр өчен илһамны шигырьнең үзеннән аласыз. Ягъни шигырьнең сүзеннән, аның эчтәлегеннән ул сезгә көй язырга этәргеч бирә. Ягъни шигырь, җырлап торган шигырь сезгә ничектер менә уңайлы көй язырга. Шулай. Андый шигырьләрне каян табыргасың? Алар инде без яшьрәк вакытта шагыйрьләр, җырчы шагыйрьләр күп бит инде. Җыр текстлар язучылар инде. Шул Роберт Миннуллин, Гөлшат Апазайнашева, тагын санап китсәң күп инде. Алар инде сирәк шигырь язучылар күп ул. Миңа анда көнгә 10 шигырь җибәрүчеләр бар. Ягъни сезгә тәкъдим итәләр. Тәкъдим итәләр. Ну шигырьне мин аны укып кабул итә алмаячтан мин аңа җыр яза алмыйм. Ул җырламый ул шигырь. Җыр битендә шул җырлап торырга тиеш. Шуннан шигырьне карадыңмы, иштәлеген син сразу беренче юлында син кирип китәсең аңа. Электрип ала ул син. Электрип ала. Или куплетыннан карайсың инде, куплеттан электрип алып калганнарын кирешлисең инде. Вот җыр шулай языла инде. Җыр шулай языла дигәннән, менә Илгиз абый сезнең җырларыгыз, алар күбрәк лирик җырлар, шулай бит инде. Лирик җырлар, алар бер караганда менә гади дә кебек, шул ук вакытта алар менә тиз хәтергә кирип кала, җырларга рәхәт, уңайлы һәм шул ук вакытта музыкаль яктан югары зәвыкта эшләнгән. Менә моның сире нәрсәдә? Бездә бит инде гади җырлар дип әйтик, истә кала торган җырлар шактый алар күп. Менә аны ничек менә музыкаль яктан югары дәрәҗәдә эшләргә ансы бар бит әле аның. Ну минем кайбер кеше күбрәк менә бер куплет ала, 4 жол. Шуңа җыр яза. Минем принцип инде аның ниедә булсын. Куплеты да булсын. Кушымтасы булсын. Татарча әйтәбез инде. Кушымта булгач, мин башта карыйм кушымтага. Кушымта ничек үсә, анда менә үсеп үсеш вакыты кульминация булга тиеш. Анасы инде уже карыйсың запевны башын. Мин шулай менә күбрәк язам инде. Или баштан кирип китәм дә барам нигә кушымтага. Менә шул шигырь үзе аны алып бара инде. Сүз алып бара, шигырь алып бара. Сүзнең мәгънәсе шул үзе йөртә музыкада. Сезнең кайбер шайтаны мин ди җыр язам да миңа шигырь язып бирәләр дип. Алай буламы икән, мин аңламыйм чат. Сезнең бер качанда чиста көйгенә язган юк. Бармы андый чиста көйләр бар язган. Салават җырлый торган бер җыр ничек әйтминә килеп тәкъдим. Тай тайра тайра там тайрам дигән. Сагыну җыры. Сагыну җыры. Ул көй булып утыды ул. Көй булып туды. Аннан соң аңа сүз яздылар кире. Сезнең иҗат сандыгызда ялгышмасам 300дән артык җыр бар. Шулай бит. Ну җырлар бардыр инде, мин аны бик тиз санаганда инде. Менә алар бит инде Илгиз абый бөтенесе дә бер юлы бер көндә бер чорда популяр булып яңгырамый. Шулай бит инде. Менә бүгенге көндә шуларның күпмесе әйтик актив халык арасында кулланылышта микән, яңгырашта микән? Әйтеп буламы аны? Шул кадәр җырым менә дип. Теге кайбер кеше әйтә, 500 җырым бар, 500 диген, 1000 җырым яздым дип инде. Аннан шул кешеләргә минем ушым китә. Ничек инде 500 җырны? Аны бит истә торырга кирәк 500 җырны. Шулай шул. Мин дә әйтәләм аны авылларга язган җырларны, ниләргә язган җырларны. Аларда әле яңгырый. Но мин шул 100гә якын тирәсендә радиокомитетта бар бугай минем җырлар. Фондта инде. Фондта бар Шулай булга тиеш. Анда бит инде элекке вакытта үтенде 82 еллардан башланган бит инде. Кемнәр генә җырламаган җырлар, кемнәр генә теге җырчылар яздырдылар вакытта. Фондта бар. Көй язылган вакытта ук шамалап буламы? Менә бу җыр чыннан да тамашачылар арасында, халык арасында популярлык казаначак, бу хит булып китәчәк дигән ниндидер бер менә бер ышаныч, бер уйытқы бармы, юкмы менә шундай? Менә шул көй язганда инде мин бит инде хәзер менә җырчылар кемгә язып бирсә, алар үзләре заказ әйтә. Аның тавышын колак төбендә тотам мин. Ничек яңгырый, бу төшү ничек яңгырый инде. Аннан соң инде җыр язганда шул бер 100 мең кисен тотып алсаң,
Анна ойлайсың, аха, бу жыр матур булачак. Булмаса син анда хоть 3 сәгать утыр инде, теге ясыйм дип, хит итеп ясыйм дип, булмыйм нитеп. Шуннан тора бит бер. Жырның бер юземексен тутып алып, аннан бүтән жырларга да шатмаска кирәк бит әле. Менә шатмаска кирәк дигәннән, музыкада бит инде безнең 7 нотаны инде ул, әйе. Кайсы яктан гына әйләнеп бассаң да, артыгы да юк аның, киме дә юк. Менә шушы 7 нота белән арасында ничек итеп иҗат иткәндә көйнәймә үз иҗатыңда әле, үз иҗатың эчендә бер үзеңне кабатламаска һәм ничек итеп башкаларны кабатламаска. Ана шусы бар шулай. Әйе, менә сез аны ничектер менә контрольдә тотасызмы или якыннарыгыз бераз тыңлап карый да, Илгиз менә бу җире менә теге җиргәрәк шап киткән бит әле дип әллә шундый киңәшләр дә бирә. Мин инде менә башта әйтеп киткәндә җырны язгачтан Гөлназга тыңлатып карыйм. Әйе. Әти яхшы, әйбәт дисә инде нитәм, җикертәбез теге мәсьәләләр инде. Минем тормыш иптәшем Соня да бик музыкаль кеше. Ул икенче гимназиядә укыта. Ул инде элек ансамбльдә җырлаган, мен шул вакытта өйләндем. Кызлар ансамблендә. Соняга ул да әйтеп биргән бу җырың, менә бу җырына элек ошаган. Теге җырга ошаган дип. Ул да бит минем җырларымны белә бит инде. Шундый хәлләр дә була. Аннан соң үзем тотам мине контрольдә. Мен һәр җырым минем теге, ул бит баласымак бит инде. Һәр җыр күңелдән. Мин арым истә алар битенчедә, тайпылмаска. Ул нидән. Ну бары кул бер үк диләр бит, минем кул бер. Шушы гармониялар, шушы ниләр барган мыждында теге. Матурлага җырны. Ничек итеп башкаларны кабатламаска менә. Буламы шундый ишрак, ниндидер башка кеше иҗат иткән көйгә ошаган моментлар дип. Мин уже язганда, әгәр мин кирип китсәм икенче җиргә, мин кешеләрнең дә җырларын, калганнарның да җырларын бик теге хәтердә тоттым. Менә сез әйттегез, бала кебек дип әйеме? Һәр җыр ул бала кебек, аның үзенең туган вакыты бар, аның үзенең язмышы бар, аның тормыш сукмагы бар име. Менә сезнең иҗатта авыр язмышлы җырлар булдымы? Ягъни аның менә халыкка кирип китүе дип әйтик, менә ничектер язылуы һәм таралуы менә авырдан чыга, ягъни мәсәлән. Элек бит инде сез беләсез, бездә худсовет дигән әйбер бар иде. Сәнгать советы. Алар анда уже синең җырыңны язып бергәчтән сәнгать советы тыңлап, алар сиңа уже yol күрсәтәдер. Пишә сугамы юкмы? Пишә сугалар, или алып калырга җырны, или киридән яздырган анда бит һәр сүзгә дә нитәләр бит әле. Игътибар итәләр. Җырның әйтелешенә, илнең җырчыларның җырлаушына, җырның анда шагыйрьләр утыра һәм композиторлар, җырчылар. Әнә шулар виза бирсәләр инде, кул куйсалар, җыр кирип китәдер. Күп кенә җырлар анда күп булмады, мин төшеп калган. Әмма булды. Булган. Алар кабаттан кайттымы анда? Анда юк, ки буенча түгел бу, сүз буенча. Сүз буенча. Кире анда икенче сүз язып, без ул җырларны бары чыгардык инде. Яңадан. Менә Резван Хакимов турында инде без искә алган идек. Аның күптән түгел бер интервьюсы, мәкаләсе чыкты. Һәм ул анда сезне искә алып, менә шундый бер цитатасы бар. Үзегез әле укыдыгыз микән, юк микән белмим, әйтерсез. Мин гел әйтәм инде, Илгиз Закировның әнкәмнең догаларыннан соң әниләр темасына кысылырга кирәкми дим. Әниләр темасына язарга кирәк, әйе. Әмма аннан да үтемлерәк итеп тагын кем иҗат итә алыр икән соң? Кем белә, хәзер заман икенче, төрле вариант язып караган булышлар. Но әниләр темасына җырлар битендә күбәй ул. Әйе. Рөстәм Яхинның битендә әниләр турысында җырлар күбәйә. Мин бит моны кемнедер теге нидән чыгарам дип язмадым. Шигырь эләкте, бу җыр инде конкурска берилгән шигырь. Рауль Миндулин җибәрде дә, анда элек уятмакчы халык күңелләрен дигән конкурс бар. Фестиваль конкурс, әйе. Мин аны инде Салаватка бердем җырларга. Салават килгән генә вакыты, әле ул җырчы булып танылмаган вакыт. Бу Шаллыда Салават вакыты чыгып килде. Шамиз Нури Закиров чакырып китерде аны. Шунда Салават җырлап, инде бер тавышта моңа бу җырга беренче урын биреп, аны инде соңыннан Рафаэловый Селидри көнгә мин аны 15 мәртәбә сораулар буенча әйләндерәдер инде. Менә шул бер җыр кирип китә, ул миңа да файда булды инде. Салаватка да файда булгандыр дип әйтәм инде. Но минем аңа кадәр җырлар күбәя әле. Моңа әнкәйнең догаларга киркәлтәүләр бар иде. Әйе. Газизур Фарухшин башка. Әмма инде ул монда төгәл менә шушы әнкәмнең догалары турында җыр. Әйе.
Менә жыр, татар жыры бүгенге эстрада аның сыйфаты турында сүз йөрткәндә, менә бүген жырлар ничектер, кайбер жырлар татар жыр калыбына туры килмәгән кебек. Менә сез аны игътибар итәсез инде, әйеме? Беләм. Ягъни анда яисә читил көйләре бар, әйме, яисә ахаңнары, яисә рус эстрадасы, әйеме, яисә бигрәк тә менә шәрык стиле шалына. Менә минем игътибар иткәнем бар, кай вакытта кайбер шул шаш җырларга параллель рәвештә шул татарчасы бара, русчасын җырларга мөмкин шул. Бәйтәм шул кибит бу дип. Менә бу каян килеп чыга? Бу безнең көй язучы авторларның әллә алар турыдан турышыннан күчереп аламы? Әллә аларның таланты юк һәм шунда тәрбияләнгәнме, шу җырларда тәрбияләнгәннән алар шуны истә тотып кына яза. Каян килә бу? Мин беләм, электе ишеткән бар иде кайбер композиторлар. Алар көне буе тыңлап утыралар эстрада, читилникен, рус эстрадасын. Шунда композитор дип әйтү урынсыздыр инде аларда. Урынсыз инде композитор язучы. Шунда бер нәрсә колагына кирип калып, моның матуррак бер. Уланы татар җырына әйләндерә инде. Анысы хәр менә төрек җырлары, настоящий төрек җырлары булар. Шул стильгә җыр язу түгел инде, просто кертеп тегенең калыбына. Калыбына. И фонограмманы шул төрек стилендә җырлап, алар инде мин уйлыйм кул чаптырыр өчен, залны. Күтәреп җибәр өчен. Мин шуның өчен дип, менә күбрәк җырчылар шулай рәхәр ала башладылар. Даже элек матур җырлаган, минем өчен матур дип әйтәм, татар ахам белән җырлаган җырчылар да хәзер шуңа күчә баралар. Моның белән мавыгалар. Бу безнең җыр сәнгатен тагында дәрәҗә ягыннан түбәнгә төшерә. Безнең үзебезнең аннан соң үзебезнең мәктәбебез, җыр сәнгатенең мәктәбе таралып бара дигән сүз түгелме бу? Бер конкурс булды. Нинди конкурс икәнен белмим мин. Шунда төрек җырын җырладылар. Ну, төрек татарча бу. Сүзләре татарча, музыка төрекчә. Шул вакытта кемдер уже Төркиядән звонит итеп, по авторским правам. Моны кемдер җибәргән, что ли, анда нитергә? Концертта җырлатмады. Төркиядән звонит итеп, чырып калдыгыз җыргызны, аның өчен зур тавыш булачак дип. И ул балалар конкурсы. Ул бала чыкмады менә. Шундай бер булды менә. Менә монысы бер мәсьәлә. Икенчесе, әле менә үзебезнең ярый рус эстрадасына башка стильләргә ошамасын ди. Безнең иҗат иткән әле бу татарча дип әйтик инде, бер калыплы җырлар китте кебек. Менә аның өчен ерак барасы түгел, безнең татар радиостанциялары күп. Аларны 1-2 сәгать тыңласаң, менә бер калыплы токмак формасындагы җырлар. Әйеме? Мин аптырыйм, бу аранжировщиклар, бер аранжировщик 2-3 кенәме әллә алар шушы стильгә кертеп бетерәләр микән безнең җырларны дип каян килә бу? Ул теге шул җыр язам дип азапланган кеше шул 4 аккордтан башка бер нәрсә белмәй. 2 аккордтан башка 4 аккордтан шуннан артмый. И аранжировка ясаучы да әле ул башта башын рус эстрадасыннан алып куя. Запев на теге вступление. И гел рус җырына була инде бу. Анда теге татарчарак җырлаган була да, менә сиңа җыр килеп чыкты. Білмей нәрсеге олайшы, или аны жазмай инде, татарша жыр жазам деп инде. Yok, менә бу ничектер бүгенге заманның бер шире кебек. Шире. Токмак формасындагы менә шулай тыркылтап кына торган, анда мелодия юк, анда ахаң юк, анда моң дип әйтик инде, әйме. Ул ничектер менә халыкны кулчап туру һәм сикертүгә корылган көй кебек. Шул. Менә күбрәк хәзер шуңа китте инде менә. Менә эстраданың сыйфаты турында аны инде ничектер менә дәүләт югарылыгында аны инде күтәреп чыктылар бит инде безнең әйме. Ничектер аның сыйфатын яхшырту юнәлешендә нәрсәдер эш башкарырга да уйлап карадык. Хәтта мәдәният министрлыгында эстрада белән шөгыльләнүче бүлек тә барлыкка килергә тиеш кебек иде. Әмма ләкин теге Некрасовның мәкалендә кебек аккыш чуртан һәм кысла арба һаман да шул ук урында. Миңа шул ук урында тора. Менә миңа калса ничектер менә эстраданы дәүләт югарылыгында контрольгә алу, сәнгать советлары булдыру ничектер барып чыкмый мәгънәсез эш кебек миңа туела башлады. Чыннан да. Бу барып чыга торган эш. Әгәр инде аның белән шөгыльләнүче кеше булса, бер кеше табылса, андый кешеләр бар бит инде ул. Безнең ягъни шундый шәхес кирәк, ныклап алынучы. Ныклап алынучы, ул дәүләттән дә ярдәм булсын.
шулық сәнғат советлары болсын, шулық язмаларны бір әйбет студияда яздырға, теге иден астындағы студияларда бетінде, бүлмәді қазір бетінде отырып компьютерда өзігіне яздыра жырларны. Аны шулық кіріп кейде, радиоға кіре, телевизионға кірмейтір енді кірімін, анда частотаны қорайлар да. Мына шундай бірлеріне, егер қыссалар, қысып болмайын аны, бір сәнғат не керек? Советі керек бұнда. Яғни сіздің фикір бар-бір бұл юнәліште шушы эстрада сәнғаты советі керек хаман ішлетірге керек деген. Керек, олай болса енді татар эстрадасы может үске мініп кетер матур етуінде. Шүп-шарлардан құтылыр деп өтемін дегенде. Міне шүп-шар дегеннен эстрада сәнғатында бүгін популяр болыр үшін тауышның, тауыш тембрының бірінші орында тұрмауы нешіктер испатлана кебек. Не үшін дегенде вокал яғынан зор көрсеткіштері болмаған, әммәләкин бүгінгі күнде зор заллар жиған жыршыларыбыз бар. Бар, иә. Шулай бит. Бар. Демек хикмет тауышта түгіл бүгін эстрадада. Хикмет нәрседе соң олайсың. Хикмет қадір нәрседе. Нәрседе хикмет. Сәхна бизеліші. Сіз бітіне білесіз, аппаратура қарып біздің күшлі. Жырны яздырғанда, анда мелизмларда шапыла аппараттан. Мелизмлар. Хәтті мелизмлар шапыла. Шолай тұрып яздырып, оланы шығады сәхнеге жырлай. Анда тауышның тембрын өзгертіп бұла. Bütün нәрсен шапыла қарыр. Техника шығар шундай күшлі. Шул 2 мәртәбә шығып жырлап, аны кителерінде апкіріп аппаратқа. Күн сайын анда ротациялар мәлі. Кішіні күніне 15 мәртәбә жырласаң, кішінің құлағына кірейінді. Улан енді норма деп қабылыйта башлай. Андан соң енді ол шошының білән концертлар білән шыға башлайынды. Вот онан жыршы болып кетейінді шул. Яғни мұнда бұл мына шошын харизмасы деп айтабыз, ендер бір өзіншәлігі болса, ол кішінің әйімі, ол тілесе қойсы жырны шығарып, тамашашының иқтибарын жәліп етерге мүмкін болып шыға. Мына сіз мелизм деп айттыңыз, әйімі, Элиза абай. Менің тыңлағаным бар, қой бір жыршылар тарафынан мелизм білән шиктен тыш мауғышылар. Хәтта жырның өзінің нинди күй асылда, нинди күйде болуы да яңғырамай башлай. Міне шул қадар бүтіріп. Бұл артық мұңлы болып, көрінуден, мұңлырақ болсын деп жырлаудан келемін. Нәрседен келемін? Өзімді аптырайым. Мен бір жыршыны білем. Ол даже Рүстем Яхинның романысы мелизм білән жырлады. Мелизм білән жырлай романысы. Бойынша өзінше мен міне жырлай білем, мен мелизм білән жырлай білем деп етушілер шуны ярайынды. Артық кіртірге тоже ярамайтынды мелизмларына. Конкретно болады бүтіне берді. Но енді ол өзінше ойлай тұрғандар міне мен мұңлы жыршы. Мұңлы жыршы. Әмі бит енді ол мұнда мелизмда мұңның қатнашуы қадар жоқ. Но значит ол жыршы оңлап бітірмей. Нәрсе екен мелизмның. Міне қойшандыр популяр болған жырларны бүгінгі күнде яңадан яңа сулыш беріп, яңа аранжировкалар белән сәхнәгә чыгара башладылар. Шулай бит. Ягъни икенче гомер бирәләр жырларга. Ничек уйлыйсыз, менә бу процесс уңышлымы бүгенге көндә? Уңай күренешме бу? Бик әйбәт күренеш бу. Мин аларга рәхмәт кенә укыйм жырчыларга. Соңгы вакытта миннән Илгиз абый теге җырыңны яздырыйм әле, бу җырыңны яздырыйм әле. Чөнки безнең яшь вакытта бит күп җырлар язылды баянга. Әйтик шул Хазинур Фарухшинның җырлары bütün солар баяндалар. Ул вакытта фонограммалар юк иде. Язучы юк иде фонограммалар инде. Менә хәзер күп яшь җырчылар, әгәр мин җырлай алсаң гына, син ул эшкә алын. Син Газинурны бары не перепоешь там. Вокал не будет. Вокал ягыннан. Булай бизәсәң инде фонограмма белән, җыр икенче төрләк мин яңгырай инде. Яғни, сіздің де аңды жырларыңыз бар, кері қайтқан? Бар, қазіргі вақытта әлі көп сұрайлар. Көп сұрайлар. Яздырым әлі, нетім әлі, дейбі. Екінші не ішлетіп, екінші сұлыш берелер енді. Міне, біздің тамашашы шундай енді ол, чүнки шундай болырға, аның болбиша башқа шарасы yok. Жырларыны, олар жыршылар исімінен гіне біле. Мәселен, Урсалтауда салават жыры, әнкәмнің дұғалары салават жыры, фәлән, әлфия жыры, зейнәп жыры, ойдар жыры, һәм башқалар. Бір кімді әнкәмнің дұғалары, бұл Илгиз Закиров білән Роберт Миннуллин ижат еткен жыр деп әйтмей. Мәселен, олар жыршының исімі білән жүрілер.
Менә бу сезне автор буларак ничектер күңелегезне кытыклап тормыймы? Ни өчен сез читтә шулай каласыз? Но мин теге үзем уйлавымча, мені жырлар бойынша Илгиз Закиров дегенде білелер. Жырлар бойынша білелер. Менә сәхнәдә жырлаганда бит, авторларны әйтеп тормыйлар анда. Шыға да жырлай инде. Күп очракта әйтеп тормыйлар. Әле бер шәкне мәзәк сөйләп киткән, Зифа Нагаева сөйли, беләсез бит инде композитор. Мин залда утырганда бер җегет чыкты да, хөрмәтле тамашачылар, мин сезгә хәзер үземнең ике җырымны башкарам. Хәзер минем җырларны җырлады. Бу кердем, соңына кердем дә, энекәш җырларың бик матур икән. Дигәч, ой, Зифа апа, мин белмәгәнем сезнең залда утырган дип әйтте ди. Чыгып җигерде ди. Үземнең халкыма җырым дип әйтте, менә халкым сезгә җырларымны. Менә шундый бердә булган. Бу очракта, мәсәлән, җыр авторлары аларга бәлки үзләренә ничектер инициатива күрсәтергә, ничектер активрак булырга кирәктер, үзләрен таныту юнәлешендә дип әйтик. Бүген бит инде аның мөмкинлекләре шактый күп. Берничә ел элек булып алды андый хәл. Менә концерт бара, залда бер агент була, Казанда бит теге по авторским правам эшләде бит. Аның һәр кешесе бар, һәр шәһәрдә алар язып теге ни кем җырланган, кем җырлы, шуңа подпись куеп без җибәрә дигәндә нитеп инде. Безгә җибәрәләр. Ул хәзерге әйберләр алар битте. Ул җырчы җырлаган җырны хоть кемнеке дип язылган хәзер. И аны Кремнән керә бит инде Крем. Аннан җыючы организация юк бу хәзер. Җырчылар әйтеп тормыйлар кем җырлый икәнне. Кем сүзләре, кем җырлый икәнне. Чираттагы сорамда шул иде, менә авторлык хокуклары буенча проблемалар сезне борчыган, иң зур борчыган мәсьәлә дип әйтик инде юнәлеше. Сезне дип әйтүем монда бүтән авторларны күз уңында тотам, бүтән шагыйрьләрне һәм композиторларны, ягъни авторларга ул җыр кайда гына яңгырамасын, кайда гына дип бу очракта концертларда, рәсми чараларда, нидер истәлек, юбилей кичәләрендә алар өчен сезгә гонорар суммасы күчәргә тиеш. Менә ул гонорарларның күчкән вакыты булдымы, юкмы сезгә? Юк. Бер тапкырда. Мин менә спектакльләр яздым иде музыка. Аларның спектакль була, алар гонорарны күчерә. Театральный андай бар инде. Алар менә шунда юкмы бензинник җибәреп торалар инде качагында, шул килә ул. Җыр буенча мин алган булмады. Мин анда Зөфәр Хәйретдиновның кремәдем дә мин анда. Мин торам Таиста теге та. Аңладым. Таисны беләсез инде. Хәбир Ибраһимов җитәкчеләгән. Анда минем теге җырлаган гонорарлар кая киткәндер, мин аны кызыксынмаган инде. Аны әйтәләр инде башта Мәскәүгә китә дип. Мәскәүдән кире кайтам. Шулай да менә авторларны популяр итәр өчен нәрсә эшләргә кирәк бүген? Мәсәлән, сезне популяр итәр өчен, башка шагыйрьләрне, башка көй язучыларны, композиторларны популяр итәр өчен. Әллә инде бары тик бу сезнең үзегезгә генә бәйлеме? Үзегезне популяр итү. Ну, хәзерге вакытта популярлык үзеңә популярлык булыр өчен концертлар оештырырга кирәктер. Композиторларга шул безнең җырлар белән ул популяр була инде. Biz опять күләгәдә калып барабыз. Шул. Аның өчен менә мин нишләйм? Бүген социаль челтәрләр безнең бар, әйеме? Менә бу социаль челтәрләр аша аркылы менә шактый гына мин беләм шагыйрьләрне, бу очракта язучыларны, шагыйрьләрне, алар үзләренең иҗатларын белән һәрвакытта үзләренең әбүнәчеләрен дип әйтик инде, подписчикларын һәрвакыт таныштырып баралар, һәрвакыт яңалык ыргыталар. Бәлки менә бу яктан активлык ул композиторларның көйләренә дә, аларның үзләрен танытуда да бер этәргеч булыр иде. Менә бит инде ВКонтакте бар бит инде. Мин дә шул концертлардан, электән концертлардан җырларны алып куям, аңлатып бирәм, кем җырлаган, ничә җырлаган. Шунда инде күп кенә подписчиклар анда куялар. Ничәдер 14 меңгә җитә, 15 меңгә, шунда сөйнәсең инде. Мине кешеләр икән. Мине онытмаганнар икән, әле тамыйлар беләләр икән. Соңгы вакытта куян Нияз Хаматшин безнең бер җырчы бар. Бик матур җырлый. Җырлыйм туган җакта дигән. Шуны куйдым мин. Аны инде кеше аман да карый инде. Ну, ул матур да җырлый. Матур да җырлый. Җыр матур булган инде. Электән без тыңлап үстек дип куешлар да бар инде теге. Шуны инде үзеңне популяр итәр өчен үзеңә эшләргә кирәк. Менә Илгизабе әйтеп киттегез, сез спектакльләргә дә язабыз дип. Спектакльләргә көйләр, җырлар язу, аның нинди дә булса аермалыклары,
үзенчәлекләре, инде булса таләпләре аерым бармы, юкмы сезнең өчен? Ну, менә спектакльләрдә бит инде фоновый музыкалар була. Спектакль башланган, анда әйтик инде башы, ахыры, анда музыкальный әйбер язасың инде. Ну, субханалла, мен теге үземә мин язам мин аны. Чөнки музыка, мин спектакльне укыйм. Ничек барганда бөтен иштәлеге ничек бара. Аларга карап уже музыка язасың. Иштәлек миңа уже җырлап тора. Көйне китереп тора. Алар арасында була инде шигырьләр, җыр спектакльләр була бит инде, җырлы. Ул шигырьләргә җыр язасың. Алар да җыр булып китәргә может. Әнә минем бер спектакльдә моннан Галиәскәр Камалга Шамизович вакытында язган инде Аппагым дигән салават җырлайын хәертәгә. Каралы тутырып күзеңә. Ул да шул спектакльдән киткән җырлар инде. Сез инде хезмәттәшлек иткән театрлар алар ялгышмаса Минзәлә театры, Шаллыкы, Дәүләт театры. Аннан соң алар сезгә беренчедән иң беренче чиратта алар сезгә мөрәҗәгать итәдер. Инде шул спектакльгә безгә музыкаль бизәлеш. Күбрәк миңа җыр текстлары күбрәк булганга итәләр инде. Әнә теге кем Салават теге җырчылар җырлый инде, ташлап китмә. Танырынаклары бик ачы. Әнә шул җыр бар бит, ташлап китмә, ялгыз итмәшеп теге. Ул да спектакльгә киткән җырлар инде. Менә аларга сөйнәсең инде. Эшкә кирип киткәчтән. Шулай. Менә сез хезмәттәшлек иткән җырчыларның дип әйтик инде, әйме? Аларның күбесе ничектер менә беренче унлыкка кергән шундый саллы, мәртәбәле җырчылар. Инде без Салаватны искә алдык, Газинур Фарухшинны да искә алдык, шулай бит. Хания Фәрхи. Күп җырларларны минем. Бу җырчыларны дип әйтик инде, бу җырчылар даирәсен аларны сез үзегез сайлап алдыгыз, мул җырчыларны, аларга мөрәҗәгать иттегез. Әллә инде ничектер менә иҗат тормышында кайнаганда ничектер менә шулай чираклы рәвештә килеп чыктымы сезнең алар белән танышлык һәм хезмәттәшлек итеп китү? Ну, теге җыр чыккачтан инде җыр чыга бит инде. Шул солидный җырчылар миннән Илгиз абый җырың җырлый гал дип. Хайдар Бигешев ул менә беренче җыр җырлады. Аның фондта бар җыры. Ул бит зур җырчы инде. Опера җырчысы. Шулай әйтик, Зөһрә Сахабиева аның башкаруында, Кубанда җырчылар, Рафаил Ясов башкаруында минем җырлар күп кенә анда. Булар классик җырчылар дип әйтәгәйме? Мен бөтенесенә саный алмыйм. Аннан соң инде хәзерге вакытта җырчылар кем Салават алар инде башлап җибәргән җырчылар инде. Алып чыккан эстрада башланган вакыт инде. Газинур Фарухшин, Айдар Галиев күп кенә җырларны җырлады бит инде. Ну хәзерге яшьләр арасында да җырчылар күп кенә җырларны җырлар. Шул ук Филус Кахиров яратып башкара, Руслан Кираметдинов, аның күп кенә җырлары. Ул инде менә элекке җырларны алып Руслан хәзер яңача эшли башлаган. Яздырып инде. Аннан соң менә Ришат Төхвәтуллин ул беренче җыр җырлый. Рәхмәт инде аларга. Менә Хания Фәрхине искә алдык. Сезнең биография эшчәнлек белән танышканда минем өчен ул чыннан да яңалык булды. Сез Хания Фәрхи җырлаган бәйрәм ансамбле белән кайсыдыр чорда җитәкчелек иткәнсез. Ничек булды ул? Һәм ничек сез аннан соң инде аерылыштыгыз? Ну, ничек әйтеп китим. Хания Фәрхи ул Мәскәүдән күчеп кайтты да, Мәскәүдән инде Казанга, Казаннан торадыр ул. Аннан шул Газинур Фарухшин белән танышып, алар инде бәйрәм ансамбле дип башлап ибәрделәр. Анда кирәге музыкальный руководитель, алар хәзрәттәге тавышларын куярга, баянда, алар бит күбрәк тә баянга да җырлар инде. Алар миңа звонит итеп, иншаллах инде, мин беренче концертлар белән чыгып киттем алар белән. Башкирияга, Башкортстанга чыгып киттек инде. Шуннан эшләдем. Аннан соң Газинур Фарухшин киткәчтән Хания Фәрхи Киевга чыкты. Киевга чыккачтан инде ансамбль зурайды. Аларга 4 тавыш куярга кирәге, шундый вакытлар булды, 4 тавыш куярлар сәхнәдә инде. Ул зур ансамбльгә әйләнде инде. Җырлар кирәк, анда мин җырлар концерт башлаганда җырлар бетергәндә җырлар яздым. Ханиягә инде. Бүтән Даниф Шарафтинов шунда җырлады бит, ул да күп кенә җырлар башкарды. Аннан соң инде тора ансамбльгә яшьләр килде, без инде әкренләп киттек ансамбльдән. Җырлар шул килеш калдыралар. Хания күп башкарды җырларны. Менә элеккерәк чорларда дип әйтик инде, моннан 25-30 ел элегрәк
Безнең эстрадада менә шундый төркемнәр шактый иде. Ансамбль төркемнәре, шулай бит. Бүгенге көндә мин аларны алай күп димәс идем. Хәзер бик юк инде. Ни өчен алар менә ничектер менә шушы яссылыктан, эстрада, сәхнә яссылыгыннан китеп баралар, юкка чыгалар. Аларны эшләтү, тоту авырмы, мәшәкатьлеме, ул нәрсәсе бар аның? Ну, ул бит коллекцияны тотарга бит хәйран гына чыгымнар чыгарга кирәк. Ул бит инде коллекцияда эшләгәчтән бүтән җирдә эшләмәй дигән сүз. Эштән китеп кенә йөрмәй бит инде. Шунда эшләп ул тамагын туйдырга тиеш семьялы кешеләр бар. Концертка бит гел көн сайын иерелеп килеп тормыйлар анда халык. Концерт буларга может 100 кешегә, буларга может полный залга. Ну, соңга таба инде менә ул ширдә ни ковидта бик ярдәм итте бугай. Анда тукталып торды. Ярдәм итте кабыш белән инде. Кеше телевизорга якыная башлады. Анда сериаллар, концертлар күп керә башлады инде. Живой концертны барып карарга кеше иренә башлады микән инде хәзерге заманда. Ну, хәзердә йөрелә концертка. Тотырга инде коллекцияны торга ул бик чыгымлы бирдер хәзерге вакытта. Ягъни иң беренче чиратта икътисади ягымының, матди авырлыгы. Кешенең илегә ул ничектер без яшәр вакытта сәхнәгә күренү дигән бер ни бар иде. Азарт теге. Хәзерге вакытта яшьләр бит инде нәрсә, бик сәхнәгә чыгып йөрсәләр бик километрда инде. Менә коллективта калды бит инде. Мөгаен менә бу яссылыкны бүгенге көндә безнең эстрадада күзгә чалынган гаилә чыгышлары олыштыра бара кебек. Парлы җырчылар дип әйтик. Парлы. Ну, мин бу парлы җырчыларга мин теге кешедән көләсе килми, но җырчы дип һәр кеше ирле хатыны җырлый ала. Аны опять шулай яздырып, плюска яздырып инде. Ну, хәзер бит халык шуны нитә, кабул итә, улча утыра. Анда тавыш бармы? Дешпе ки теге булсын, ритмический ки, кулчаптырлык ки булсын. Синең тавышың анда мотормы, түгелме, халык кабул кирәкме? Мин шулайрак уйлыйм чата. Аңа шул теге дүп-дүп ниткән барабанга кулча утыру. Хәзер шуңа китә башласмак. Менә бу нисбәттән бер әйтем искә төшә. Мин аның кем әйткәнен белмим. Җырлаучылар күп, җырчылар аз. Менә бу җырчылар дип әйткәндә инде без чын дәрәҗәсендә тамашачының мәхәббәтен яулап алырлык җырчылар турында сүз бара. Менә бу чын җырчыларның җырлаучылар арасында күмелә бару, күләгәдә калуы җырны әһәмиятен, җыр сәнгатен, аның дәрәҗәсен төшерү. Мин шулай килешәм бу сүзләр белән. Бик матур менә тавышлы җырчылар хәзер бар бит алар, консерватор битергәннәр. Алар теге белемле, алар җиренә җиткереп, халык киндә башкара, эстрада җырларында башкара. Әмма ләкин ул инде зал тутырып җыя алмый кешене. Кеше, ну, җырлый анда. Кемдер анда тавышта бик нирәк кенә инде. Азрак теге шуның кадәр генә инде. Ул зал тутыра инде. Менә мин шуңа ушым китә. Монда бит инде ул җырлаучыны да гаепләп булмый, зал тутырып килгәннәр. Халык нәрсәдә проблема? Димәк, безнең тамашачының зәвыгы шуның кадәр шул дәрәҗәдә генә дип нәтиҗә ясарга мин. Булайсан шунда менә баян дидек бит инде. Баянга кул чапмыйлар дип. Юк, менә бу концертта чыгып син баянда уйнап җырлап кара, әйбәт тавыш белән берне инде. Җырчыга. Анда 5 чабалар кулга. Кешенең зәвыгы бетмәгән ул. Зәвыгы бар. Бар. Ну, шуңа көйләнеп бара кеше хәзер. Шуңа көйләнеп бара. Менә без бит әйтәбез, балалар безнең киләчәк. Ул бит инде сәнгатьтә дә шулайдыр. Без бүгенге яшь буынны ничек тәрбиялибез? Бу татар җыры юнәлешендә дип әйтик. Ни дәрәҗәдә безнең яшь буын килә концертларга? Менә миндә шуның турында уйлаган бар. Хәзер менә әйтик, яшь буын дибез инде бит, ул теге 1нче класстан башлап хәзер. Или 20 яшьлекләр монда. Яшь буын дигәндә инде ул яшьлек дип әйтик инде. Мәсәлән, 16, 17, 18 яшьтән башлап 18 белән 20 арасында дип әйтик. Әле алар элек вакытта балачакларында концертка килсәләр, алар безнең татар халык җырларын тәрбияләнеп, әзрәк колакларына, башларына кирип үскәннәр. Шулай бит инде. Аларда нәрсәдер бар. Ул җыр турында инде. Менә хәзер ниткән
балалар үсә бит инде. Даже концертларга барсалар да, анда дөбір шатыр, шум, жырның сөздері аңлашылмый, нәрсә жырлый менә, алар менә эшләр микән. Алар бит инде үзләре без татар дип, татар җыры дип әйтәләр инде. Менә шуңа турында уйланган бар минем. Алга таба ничек була? Алга таба. Татар җыры. Ул татар халык җырлары гел төшеп калыр микән? Эле җырлармы? Булар бит аны аңламаячаклар. Нәрсә турында җырлана ул татар халык җыры? Шул бер дөрестер дип уйлыйм мин. Илгиз абый, менә еллар узган сайын дип әйтик инде, көй язу, теләк көй язуга, иҗат итү куәсе, дәрте. Ул сез аны ничек үзегездә сизәсез? Ул менә элекке кебек ташып, гөрләп торамы? Әллә инде аның сүрелгән вакытлар да бармы? Күңел төшкән вакытлар бармы? Ничек менә? Илһам ничек килә бүгенге көндә? Күңел төшкән вакыт бик юк, мин чөнки мин әле эшлим. Дворец культурада, культура сараенда баян ителеп, анда безнең концертлар барып тора, ниләр барып тора. Анда безнең җырчылар да бар әле, баянга җырлаучылар. Юк, шуларга язып бирәм. Аннан мин күбрәк соңгы вакытта Башкортстан җырчыларына чын башкорт телендә шигырьләр җибәрәләр, язып бирәм. Чөнки ул тел миңа якын, без Бесем буенда үстек инде. Ул якларда әле эстрада теге гел шумга көйләнмәгән. Алар халык җырларында җырлый, Курай белән дә, эстрада җырларда, аларда матурак барган сымак инде. Матурак түгел. Сакланыбрак тора. Җырларны инде хәзер менә җибәрәләр, текстлар, Илгиз абый белән җыр кирәге, текст шул кем текст җибәрә шуңа. Булай теге язып, минем җырны җырлар дип, алай минем җибәреп утырган юк инде. Барбер әле сез сәнгатьтә, иҗатта, киләчәктә дә менә шулай әле озак еллар. Әле мин сизәм, что миндә теге җыр язу сәләте бетмәгәндер инде. Киләчәктә хәзерге вакытта мин Курчак театрына музыка язып утырам. Татар Курчак театры Абдулла Шәкиятенә. Тажанда матургына. Менә шу Курчак театры бар, балаларны тәрбияләү. Бездә бит Курчак театрында чалда. Татар спектакльләре, шул перевод белән русча спектакльгә бара. Шул сөйләгән русча сөйли. Җырлар татарча бара. Рус балалары тыңлап утыралар, кулчалар матурна бит. Рәхмәт Илгиз абый, эштәлекләнгәнегез өчен. İcat şişmәгез сайыкмасын, әле халкыбызны, тамашачыларыбызны матур-матур җырларыгыз белән киләчәктә дә сөендереп, куандырып яшәргә язсын. Сезгә рәхмәт. Мин дә инде рәхмәт чакырганыгыз өчен. Менә күңел булып китте. Кайткачтан тагын бер матур җыр язарга миңа дәрт истә берде бу. Тапшыру. Амин, шулай булсын. Көтеп калабыз. Рәхмәт.